Хәзер иң төртмәле яки иң мавыктыргыч сорауларның берсе. Сезнең йөреп китү тарихы ничек һәм яшь айырмасы күпме? Сер булмаса. Яшьләрегезне әйтү кирәк бит. Яшь айырмасына килгәндә 4 яшькә якын безнең айырма. Менә ансын инде үзегез уйлап. Кем оларак икән дә син шамаларсыздыр инде. Туктыр инде. Юк, төскә биткә караны син уларак кеме? Юк, без бер тирә күренчәгез иде. Дип уйлыйм мин. Шуннан йөреп китү тарихы. Йөреп китү тарихы Рәзил әйтә, син миңа лайк куйдың ди. Социаль челтәрдән башланды бу безнең иң беренче танышу. Әмма дә ләкин мин Рәзилне ул вакытта белми идем. Ләкин инде ул шулай дип аңа уйлагач рәхәт. Һәм шуңа күрә. Юк, чынында бит инде шул социаль челтәрдә мин күреп калдым ардан лайк. Аннары тукта кирип карыйм әле кем икән бу дип, бу бит әзрәк ишетеп беләм икән, күрешкән юк, очрашкан юк, Рафина бит. Маңа язып карыйм әле дип, аннары ВКонтактеда табып, шулай язышып киттек. Син миңа лайк куйдың. Лайк куйган кешегә кирип куйган. Аны дөресен әйткәндә ялгыш кына минем дус кызым Гөлназ Шәрипҗанова куйган булып чыкты бугай. Шулай дип чамаладым. Димәк, бу бер лайктан башланган лайыклы мәхәббәт. Шуңа күрә Гөлназ сәбәпчесе безнең мәхәббәтнең дип әйтер идем. Яучы Гөлназ димәк. Ярый, рәхмәт. Бар да Ходай Тәгалә кулында инде. Ансы да шулай, дөрес. Монсы шаярып кызыксыну гына иде. Уңышлар сезгә, килгән өчен рәхмәт. Ярый, рәхмәт.